Скоро у нас Рамадан. В штабе часто проводятся ифтары. Расскажи, пожалуйста, как проводится, как готовится все это, как это организовывается для тех, кто, может быть, хочет попробовать здесь организовать ифтар или принять участие какое-то. Әйе, әлбәттә безнең һәр елны Рамадан аенда безнең бу җылы өебездә инде шулай әйтсәм дөрес булыр. Кичә бездә ифтарлар уздырабыз. Шулай итеп, һәр кичәдә сез дә бу мәҗлестә кулыгызны безнең белән ясый аласыз. Оның өчен миңа яссагыз да була. Сезнең исемегездән без шулай итеп ифтар кичәсен уздыра алабыз. Безнең өчен инде һәр елны бик күп активистлар үзләре җыелып, бер-берсе белән берләштерәләр дә һәм шулай итеп штабта үзләре ифтарларны уздыралар. Мин үзем аның турында без инде бу практика һәр елны үзе бу инде 3 ел минемчә 3 ел һәр елны шулай итеп активистлар үзләре җыелалар да менә безнең штабта шундый кичәләр уздыралар. Һәм сез дә шулай итеп ясый аласыз. Миңа ясагыз, менә шул сезнең ниятегез бу штабта да алып бару бар. Вот в прошлом году было 15 ифтаров и даже более. Откуда приходят хазрат и откуда приходят люди? Это одни и те же люди или новые люди как-то появляются? Как людям попасть на ваши ифтары? С каждым годом все больше и больше людей сами проявляют инициативу для проведения таких вечеров. И радостно то, что сами люди приглашают хазрятов из разных мечетей города Москвы. И для нас это, конечно же, тоже плюс, то, что к нам приходят новые хазряты, они также знакомятся с нашей площадкой, и новые приходят каждый раз все больше новых людей. И с каждым разом получается то, что у нас людей все больше и больше, а нас больше узнают. Безнең турында бик күп кешеләр беләләр, шулай итеп, яңа кешеләр киләләр. Һәм шулай итеп безнең штабта Рамадан аенда бер тапкыр Рамадан аенда тотмаган ураза кешеләре дә бар. Шулай итеп, менә ул бездә без аны өйрәтәбез, бергәләп күрсәтәбез, ничек тотырга, һәр вакытта да хәзрәтләрне чакырабыз, ничек Рамаданга керергә, дөрес шундый сүзләрне сөйли инде һәр вакытта безнең хәзрәтләребез. Вот шундый эшләрне без алып барабыз. Һәм бу инде әлбәттә яңа кешеләр өчен бик гади юл дип уйлыйм мин. Һәм шундый эш инде ул әлбәттә безнең өчен дә, яңа кешеләр өчен дә яхшылык алып барабыз без безнең штабта. Барак Аллаху фикум. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.